Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында кыскача. 22 йортында яшәүчеләр агачларны кистеләр, кыры ботакларны коммуналь хезмәткәрләр җыймадылар дип зарлана. Ни өчен? Җылыту сезонын тәмамларгамы, юкмы? Чаллылар бу хакта ни уйлый? Чаллыда волонтерлар армия өчен кыры душ ясадылар. Аның белән ничек кулланып булачак? Бәлә каза җәле бите урына 20-02 йортында яшәүчеләр агачларны кистеләр, коммуналь хезмәткәрләр кыры ботакларны җыярга ашыкмый дип борчыла. Алар инде берничә атна ишек алдында яталар. Бу ут чыганагы булырга мөмкин ди чаллылар. Толырак алдагы материалда. 2 атна элек 20-02 йорты ишек алдында агачлар киселде дип сөйли биредә яшәүчеләр. Ләкин корыган куаклар әле дә балалар мәйданчыгы янында, газоннарда һәм подъездлар янында ята. Чаллылылар әйтүенчә, бу чүплекләр уен мәйданчыгында даими вакыт үткәрүче балаларга куркыныч тудыра һәм шул ук вакытта янгын чыганагы да булып тора. Большие крупные вывезли, а вот эту мелочь никто не вывозит. Вот мы ждем машину. Обычно по четвергам, пятницам забирали, сейчас что-то нету тракторов. Убирать надо, убирать, не ждать месяц, два, три. Как говорится, пока не подожгли, пока дети, вот песочница, пожалуйста, никто не убирает. Детям играть уже неудобно. Маленькие дети, вот младший есть, но вот запнется, ну, смотрите, торчат ветки, мы здесь поиграть теперь не можем. Приходится нам в нашем доме тоже поиграть не можем. У нас и площадок, получается, нет, ну и та же самая ситуация. Ремжилстрой идарәче компаниясында хәбәр итүләренчә, әлеге адрес буенча безнең ишек алды төзекләндерү программасы буенча ишек алды реконструкцияләнә. Ветки там не вывезены, ввиду того, что сейчас идет спил. Вот буквально на днях повторно были произведены такие работы в 20:02 в доме. Ботакларны 14 апрельгә кадәр чыгару планлаштырыла. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Җылыту сезонын тәмамларгамы, юкмы? Чаллылар фикере икегә бүленгән. Кайберәүләр батареялар салкын булырга тиеш дип саныйлар, башкалар фатирларда җылылык белән хушлашырга иртәрәк дип ышаналар. Якларның фикерләрен безнең төшерү төркеме тыңлады. Тышта җылы, батареялар әле суынмый. Чаллыда җылыту сезоны тәмамланмады. Чаллы халкының бу хакта фикерләре төрле. Җылылык өйдә кирәк түгел. Хәзер инде өйдә җылы. Тышны жылтабыз бит хәзер. Балконнар ачык, тәрәзәләр ачык. Ничаклы түләйбез. Если солнце көн бит әле нигенә, апрель. Не булса кирәк инде, суык булса, җылы булса кыссыннар бәләкәй генә. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, торак йортларда автомат җылылык бирү приборлары урнаштырылган. Җылыту сезоны 5 көн дәвамында уртача тәүлеклек температурасы +8 градустан югарырак булган очракта гына тәмамланачак. Для текущего времени, март-апрель, характерны ночные заморозки, когда температура опускается до отрицательных значений. При условии отключения отопления невозможно обеспечить нормативные температуры в квартирах многоквартирного дома, в связи с чем мы действуем согласно постановлению 354. Чагыштыру өчен узган ел һава торышы үзгәрү сәбәпле җылыту сезоны тәмамлану датасын күчерделәр. Башта җылылык бирү 22 апрельдә тәмамланырга тиеш иде, әмма нәтиҗәдә батареялар 8 көннән соң гына сүндерелде. 2021 елда фатирларны җылыту 5 майда туктатылды. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бакчачылар дача сезонын ачарга әзер быел яз иртә килде. Һава торышы уңай, шуңа күрә кибетләрдә яшелчә һәм җиләк орлыкларына чират торалар. Аларга ихтыяҗ 20%-ка арткан, өстәвенә Чаллы халкы кирәкле әйберләрне күпкә иртәрәк сатып ала башлаган. Бу хакта тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Бүген Елена Бурханова кичен күңелле мәшәкатьләр белән үткәрәчәк, пикировка белән шөгыльләнәчәк. Ул яшелчәләр, җиләкләр һәм чәчәкләр утыртырга ярата. Аңа бу эштә улы һәм кызы ярдәм итә. Чаллылы сүзләренчә, балачактан ук бакчада вакыт үткәрү һәм үз уңышларын үстерү аларның гаилә традициясе. Я помню, мама приобрела огород, когда мне было 5 лет. То есть мы с 5-летнего возраста уже все лето проводим на даче. И сейчас у меня уже своя дача. К маме мы приезжаем только помогать, какие-то необходимые вещи делать. А так в основном уже у нас
получается 2 дачи. Алина Сулейманова үз вакытын яшелчә һәм җиләк җимеш үстерүгә багышларга әзер түгел әле. Ләкин бакча яратучы әнисенә ярдәм итүдән баш тартмаган. Шуңа күрә кибеткә кирәкле әйберләр алырга килгән. Мин кибеткә әнием сорауы буенча орлыклар алырга килдем. Бу елны без беренче тапкыр карбызда утыртырга булдык. Чөнки яз бу елны безнең кояшлы, җылы һәм җәйдә матур килеп дип ышанабыз. Бакчачылар дача сезонны ачу өчен кирәкле әйберләрне гадәттәгедән иртәрәк сатып ала башлаганнар. Мәсәлән, гыйнвардан апрельгә кадәр сату күләме үсеше 20% тәшкил итә. Кибет хезмәткәрләре әйтүенчә, әлеге категория товарлар өчен бу бик күп. В первую очередь мы, конечно, это связываем с тем, что наши покупатели возлагают ответственность за урожай на себя. Скорее всего, это связано с высокой инфляцией, с подорожанием овощей, фруктов, которые кому-то становятся малодоступными в магазинах. Шуңа күрә йорт яны участоклары, бакчалары булган кешеләр күпкә арзанрак орлыклар сатып ала. Борыч, помидор, кыяр, кишер һәм башка күп нәрсәләргә ихтыяҗ зур. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Йорчалыда волонтерлар армия өчен кырыдуш ясыйлар. Ул бер гигиена процедурасын алыштыра алачак. Бар тик 5 литр су һәм йөзләгән солдат юына алачак. Шулай итеп, майлардан, пычрактан чистарынырга мөмкин. Комплектларны ясау процессын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Мондый кыры армия душын куллану бик җиңел, аны юарга кирәк түгел. Губканы махсус гель белән күбекләндерер өчен аз күләмдә су җитә. Шул ук вакытта тәнгә дә зыян китерми. Биредә хәтта балалар бакчасы балалары да катнаша. Мы делаем сухой душ. Это такая губка и полотенце. Губку надо капнуть водичку и распенить. Надо умыться и полотенцем вытереться. И ты будешь чувствовать себя чистым и свежим. Волонтерлар билгеләп үткәнчә җитештерү бик катлаулы түгел. Мы, получается, используем вот такую салфетку и вот такой специальный гель. Гелем пропитываем салфеточку и упаковываем в пакет. Вот таким образом. Процесс непрерывный, несложный. Армия өчен кырыдуш составында шулай ук сөлге һәм мамык таякчыклары керә. Барлыгы хәрбиләргә 5000-гә якын шундый комплект җибәрелгән. Воспитанники нашего детского сада регулярно изготавливают письма, рисунки, картинки для наших бойцов СВО. Сотрудники детского сада являются волонтерами движения «Поможем нашим». На базе детского сада организовываются вот такие вот встречи в свободное от работы время для изготовления сухого армейского душа. Бу эштән соң һәм ял көннәрендә шулай ук волонтерлар битараф булмаган чаллы кешеләренең ярдәменнән баш тартмаячак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәгә изге Рамазан айының 17-нче көне сәхәр ашауны төнге 2 сәгать 24 минутта төгәлләргә кирәк. Авыз ачу вакыты 18 сәгать 22 минутка туры килә. Әгәр дә кешеләр Рамазан аенда нәрсә бар икәнен белсәләр, әлеге изге айның ел булуын теләрләр иде дигән пайгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлям. Шуңа күрә Рамазан аеның нинди кадерле ай икәнен исебездән чыгармыйк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. До конца месяца пройдите комплексное УЗИ 9 органов со скидкой 50%. Альфа-клиник. Телефон в Челнах 200 ровно 222. 200 ровно 222. Имеются противопоказания. Необходимо проконсультироваться со специалистом. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Продсклад «Победа». Персики консервированные «Сандропс» 159,90. Манго дольки в сиропе 89,90. Все нужное по низким ценам.